Кызыл калфак. Борын заманда бер авылда кечкенә генә кыз яшәгән. Әнисе кызын үлеп ярткан. Әбисе өчен аныгы иң кадерлесе тормышының яме булган. Туган көненә әбисе аныгына бик матур кызыл калфак бүләк иткән. Шуңа күрә күршеләре аны кызыл калфак дип әйткәннәр. Бер көнне кызның әнисе бәлеш пешергән. Кызыл калфакай, әбиең янына барып кайт әле. Хәлен белеп кайтырсың. Авырып ятмый микән? Менә шушы бәлеш белән бер чүлмәк майны күчтәнәч итеп бирерсең. Кызыл калфак тиз генә җыенган да әбисе янына чыгып киткән. Кыз орман буйлап озак барган. Шул чак аның каршысына сары бүре килеп чыккан. Kızıl kalfakay, sen kaya barasın? Әби янына барам. Ана, шушы бәлеш белән чүлмәктәге майны илтәм. Abi Irak tara mısın? Ерак, әнә тәгәрмен, артындагы авылда. Мен de senin abin yanına barıp kaytım hele. Benim de anı kurasım kele. Men bu yoldan gittim. Sen onası bilen barıp kara. Kaysımız aldan kelip jiter iken. Кызыл калфак риза булып бүре күрсәткән юлдан киткән. Хәйләкәр бүренең иң кыска юлдан бүтән көченнән чарканын белмәгән шул ул. Чәчәкләр җыя-җыя ашыкмый гына барган. Кызыл калфак әле тәгәрмән янына да килеп җитмәгән. Ә бүре инде әбинең өй янына барып ишек шакый башлаган. Kim var anda? Abiyim, bu men, Kızıl Kalfak. Senin haline belirge geldim. Beleş bilen bir çömekmeyi alıp geldim. Balam, bavunu tart, işi güzel açılır. Бүре бауны тартуга ишек ачылып киткән. Ул өйгә кергәндә әбигә ташланган һәм шундук аны капты яткан. Аннары ишекне ябып, әби урынына менеп яткан да кызыл калфакны килүен көтә башлаган. Менә кызыл калфак та килеп җиткән һәм ишек шакыган. Kim var anda? Әбием, бу мин. Анаһын кызыл калфакай. Мин сиңа бәлеш белән бер чүлмәк май алып килдем. Bağını tart, babakayım. İşek özü açılır. Кызыл калфак бауны тарткан икән, ишек ачылып та киткән. Кыз өйгә килеп кергән. Бүре юрган астына яшерелгән. Kızım, belişini istelge, çülmeğini çürekge koy. De benim yanıma yat. Кызыл калфак бүре янына менеп яткан. Әби, ние синең кулларың шундый зур? Seni nıgırak. Çık kıçaklar için kızım. Әби, ние синең кулакларың шундый озын? Seni yaştırak işittir açın üskenim. Әбием, ни өчен синең күзләрең шундый зур? Seni yaştırak görün için kızıl kalfakayım. Әби, ни өчен тешләрең шундый зур? Seni tezerek aşağı bitirin için balakayım. Шул сүзләрне әйтү белән бүре кызыл калфакка ташланган да аны башма кызыл калфагы белән бер юлы кабып яткан. Бәхеткә, бу вакыт әбинең өе яныннан утын кисүчеләр үтеп барганлар. Алар йорт ишендәге тавышны ишетеп, өйгә йөгереп керделәр дә кызыл калфак белән әбине коткардылар.